Татарстанда меңләгән бишекләр яши. Алар арасында тырыш бал кырты да, үзеннән беренче тапкыр авыррак йөкне күтәрергә сәләтле кырмыска да, искиткеч мотор күбәләк, нәфис энә карагы да, тикле тура, шибен, ширки, камка, чикерткә, төрле төстәге һәм зурлыктагы кыңгызлар да бар. Бишекләр чәчәкле үсемлекләрне сиркәләндерә һәм кипкән үләннәрне, яфракларны эшкәртеп, туфракны булдыра. Алар кышлар өчен менә дигән азык та әле. Безнең туган җиребез йомшак климатлы, шуңа бик күп кышлар өчен уңайлы урын. Кышларның кайберләре, мәсәлән, тукран, сайыскан, көртлек, урман тавыгы, суйыр, байгыш, мәче башы ябалак, буҗыр, крәшә һәм башкалар урманнарда һәм кырларда яши. Икенчеләре акчарлак, аккош, каз, үрдәк, шүрәкәй һәм башкалары кышлар елгалар, күлләр, инешләр тирәсендә урнаша. Күгәрченнәр, чөпчек, каргалар, кешеләр яшәгән шәһәрләрдә һәм авылларда көн күрә. Кышлар арасында вак бишекләр, орлыклар, үсемлекләр белән тукланучыларда, башка кышларга җәнлекләргә һөҗүм итүче йорткычлар да бар.